Хәзер парламент хәбәрләренә күчәбез. Алар белән сезне минем коллегам Алия Галиуллина таныштырыр. 25 ноябрьдә депутатлар көзге сессияның чираттагы утырышына җыела. Көн тәртибенә 20дән артык мәсьәлә кертелә. Парламентарийлар сайлау һәм экология кодексларына, янгын куркынычсызлыгы һәм инвестиция эшчәнлеге турында республика законнарына төзәтмәләр кертергә ниятли. Утырыштагы төп тема киләсе 3 елга Татарстан бюджетын кабул итү. Фаразланган 11 миллиард сум бюджет дефициты 2 тапкырга артырга мөмкин. Фәрит Мөхәммәтшин шушы фаразларга аңлатма бирде. Бюджетның дефициты быел тәкъдим ителгән законопроектта 22 елга дефицит күрсәтелгән 24 миллиард сум акча. Бу бик күп. Аның төп нигезе шул, артып китте 11 миллиард иде. Хәзер менә без үзебезнең теләкләребезне федераль үзәк тәкъдим иткән программаларда, милли проектларда катнашыр өчен үзебезнең республикадан үзебезнең өлешне кертергә кирәк. Кертмәсәк, тегендәге акчаны алып булмый. Шуның өчен без санадык та, уйлаштык та, президент та, хөкүмәтебез дә бергәләп депутатлар белән катнашырга безгә файдасы күбрәк. Бюджетны шулай иттереп капларга бик тырышып эшләргә кирәк булыр, ләкин федераль программаларда катнашмыйча республика булдыра алмый. Бюджет, салымнар һәм финанслар комитеты киләсе елга һәм 2023-24 елларга бюджет турында закон проектын икенче укылышка әзерләде. Кертелгән барлык 553 төзәтмәдә хөкүмәттә игътибар белән анализланды. Министрлар кабинеты исеменнән барысына да финанс министры Ради Гайзатуллин аңлатма бирде. Бюджет турындагы закон проекты беренче укылышта 25 октябрьдә Дәүләт Советы сессиясендә кабул ителгән иде. 5 ноябрьгә кадәр профильле комитетта 532 төзәтмә керде. Аларның барысы да игътибар белән анализланды. Структура бюджета построена таким образом, что, предлагая изменить какой-то параметр, приходится изменять и промежуточные итоги. В результате одна поправка автоматически влечет за собой еще минимум 3-4 поправки. Эта сопряженность поправок мы предлагаем учитывать при голосовании и рассматривать сопряженные поправки вместе. Төзәтмәләрдә юл хуҗалыгы инфраструктурасын үстерүгә, автомобиль юлларын тиешле хәлгә китерүгә, авыл территорияларын комплекслы үстерүгә, урман мөнәсәбәтләре өлкәсендә вәкаләтләргә, сыйныф җитәкчелеге өчен бүләкләүгә, торак төзелеше программаларын стимуллаштыруга өстәмә акча каралган. Финанс министры Ради Гайзатуллин бюджет проектындагы үзгәрешләр турында тулырак мәгълүмат бирде. Характеризуя суть поправок, отметить, что их можно условно поделить на 4 блока. Уважаемые депутаты, все названные поправки носят объективный характер, основываются на проекте федерального бюджета и нормативно-правовых актах. В связи с этим прошу поправки Кабинета министров Республики Татарстан поддержать. Фикер алышуда парламент фракциялары вәкилләре дә катнашты. КПР фракциясе җитәкчесе Хафиз Миргалимов үз төзәтмәләрен кире какты. Чөнки күпчелек тәкъдимнәр бюджетта исәпкә алынган яки хөкүмәт каравына бирелгән. Некоторые наши предложения действительно находят и наше отражение, поглощение поправки правительства. Вот у меня в руках 3 документа, тоже подписанные. Парламентарийлар узган атнада үз округларында актив эшләде. Танылган төрек рәссамы Әхмәт Ешел күргәзмәсендә булды. Дәүләт Думасы Олимпия чемпионнары тәрбияләгән тренерларга пенсияга өстәмә түләү турында закон кабул ителде. Справедливая Россия за правду партиясе төбәк конференцияларын үткәрде. Анда Думага узган сайлау кампаниясына йомгак ясадылар. Сез парламент хәбәрләрен карадыгыз.